Әміне Татарстан халқы жылы күті республиканың жыллық бойынша қойнар линия номерына бұл күннерде енді 200-ге яқын шалтырату қабыл еткенлер. Көпшілігі Қозаннан, Туңышылар исемлегінде Шаллы, Бүгілме, Түбенкама, Зей районлары, әлгі районлардан халық көп шалтырата. Кеше 27 районда тұрақ йортларға жылы бере башладылар. Бұл іш республикада 2 атна ішінде тәмамланырға да тиіш. Жыллық бойынша сұрауларына экрандағы телефон номері аша юлларға мөмкин. Аны Тұрак коммуналь һәм төзелеш министрлыгы ачты. Жыллық орнына қойнар шарлауы қалметінің бір йортында жыллық берген күнні шырмада тұрба шартлы подъезда 9-дан 1-ші қотқа су шаулап ақты дей мұнда ешіпшілер. Барысына да ескі тұрба сәбәпші. Бұл йорт ярты ғасыр ремонт көрмеген. Мұндағы халыққа зиянны кім қаплар? Фируза Хамидуллина жауап іздеді. Алар башта урамда яңгыр ява дип уйлый. Берничә минуттан гына моның шырмада турба шартлавын аңлап ала. Я выбежала вот отсюда прям фонтаном. Ланда Шерифулина бу вакытта өйдә була. Төш вакытында җылы бирәләр. Күп тә үтми подъезд су астында кала. Бу йортта ул 45 ел яши. Мондый хәл төшкә дә кермәде ди. Как грохот, вот как водопад. Башта каты тавыш ишетелде, аннан су шарлавык урынына ауга башлады. Кызы мәктәптән кайтып өйгә керә алмады, бик көчле иде ташу. Кайнар су шырмадан 1-нче катка кадәр ага. Мондый хәл 10 ел элек бер була инде. Акты инде башка шахтынан. Акты, аннан соң аста җыелды. Беренче тарта торган хатыннар инде себерке белән чаш. Себерделәр. По проводу через лампочку вода капала. Турба шырмада üzелә, шуңа да күбрәк өске катларда яшәүчеләр зыян күрә. Ну, люди, которые шли, да, с улицы, они были зонтами. Урамнан кул чатыр күтәреп кенә кереп булды. Юкса кайнар су астында калырлар иде. Бу йортка ярты гасыр һәм капиталь ремонт бер вакытта да ясалмаган. Биредә яшәүчеләр курку белән яшәгән һәм быел менә иске турбалар шартлап өзелгән. Стеналарда әле дә кайнар су үзләре алар һаман да кибеп өлгермәгән. Бүген биредә ремонт башлана, турбаны алыштыралар. Чугунный, железный была труба. Шуен турба иде бик искергән, шуңа да басымнан өзелде. Бу йортта 3 айлык идарәче компания алышына аңа кадәргәсе ремонт эшләрен вакытында уздырмаган дип аңлаттылар яңа идарәчеләр. Йортта иртәгә җылы булачак диделәр. Подъездны салкыннар башланганчы агартачаклар. Зыян килгән фатир хуҗаларына ярдәм сорап, гариза язарга кирәк булачак. Әлмәттән Филүзә Хамидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр.